Миңа зинһар! Минем үләсем килми! Әнкәсен дә үләсе килми! Әйдә күтәрел! Ильяс гафу ит, безнең сине нидәге коткарга вакытыбыз юк! Алда үл, аны яуларга кирәк! Әйдәгә барыгыз! Иптәш сержант! Минем үләсем килми. Әй, кешеләр, кем бар анда? Коткарыгыз! Әнием, минем, минем аягым авырта, әни. Мин үләсем килми, әни. Үләсем килми. Үләсем килми. Ләкин үләргә берәүнең дә үләсе килми. Ә син, солдат, үл, син үләргә тиешсең. Өчен мин үләргә тиеш? Чөнки син яшьли генә, гөнаһсыз, җирдәге кабахәтлекләргә тарымый үләчәксең. Догаларыңны укып, җиңелрәк үтәрсең. Минем үләсем килми. Әнием нишләр? Әнкәй 35 нче елда үпкә авыруыннан үлеп китте. Өй кыегыннан су тама. Аны кем яма? Нәрсәгә сиңа өй? Әнкәең дә озакламый үләчәк. Догаларыңны укы. Әнкәң белән очрашырсың. Ул үлгәч. Юк. Ул үлмәячәк. Мин аны караячакмын. Мин аны дәвалаячакмын. Юкны сөйләмә. Синең үзеңне карарга кирәк. Син кемгә хаҗәт? Мин, мин әниемә кирәк. Сөйгәнемә кирәк. Син беләсең, ул мине көтә. Мине көтә. Көтә дисеңме? Ә, теге сары чәчле, зәңгәр күзле кызмы? Ул сине көтә иде шикелле. Исеме Нур иясе, нур өләшүче, матур исем. Әйе, әйе. Әйе. Ул мине көтә. Ул мине көтәм диде. Үтермә. Зинһар өчен үтермә мине. Үтенеп сорыйм. Нурия мине көтәчәк. Ул миңа вәгъдә итте. Сугыштан кайткач, ул миңа күп итеп балалар алып кайтачак. Әнием, әнием балалар ярата. Ул аларга җырлый-җырлый бишекне тирбәтәчәк. Үтенеп сорыйм. Исән кал. Безгә балалар үстерергә кирәк. Белмим, солдат, Нурия бигрәк матур бит. Ул сугыш инвалидын кабул итәрме? Син аның мәхәббәтенә ышанасыңмы? Ышанам. Ышанам. Мине көтә. Мине көтә. Менә миңа кулъяулык бүләк итте. Үзе. Мин яшәячәкмен. Йә ярый алайса, үзеңә кара. Мин сиңа тәкъдим генә ясадым. Ә хәзер сугыштан соңгы булачак тормышыңны күрсәтәм. Яхшылап кара. Әнә, әнә күрәсеңме? Кәкре салам башлы өйләр. Әйе, ул сезнең авыл. Авылда ачлык, ялангачлык, кияр кием юк. Һәрбер өйдә хәсрәт. Сезнең авыл ул. Әнә тегендә, әнә күрәсеңме? Үзеңне таныйсыңмы? Син ул, син. Күрдеңме? Нуриянең өе яныннан узганда, күреп танымасын өчен, авыл очында очып яттым. Ә инде төн уртасы җиткәч, өеңә кайтып, ишек кактым. Кем йөри анда? Әнкәй, бу мин. Улым, Ильяс. Ильяс димә. Юк, Ильяс. Кайтмады. Сугыштан кайтмады Ильяс. Әнкәй, нәрсә сөйлисең син? Миңа, Мин кайттым. миңа бит хәбәр килде. Үлде диделәр. Әллә, әллә Ходаем син әсир төштеңме? Юк, әнкәй. Мин госпитальдә яттым. Әллә, Менә исән-сау. әллә бала. Миңа бит хәбәр килде. Үлде диделәр. Мин шартын үтәдем. Өчеңне, җидеңне, кырыгыңны укыттым. Колхоз өч кило он язып бирде. Әнкәй, әллә син ышанмыйсыңмы? Кеше, кеше нәрсә әйтер микән? Онны кире алырлар микән? Әнкәй, мин инде хәзер бөтенләйгә кайттым, әнкәй. Бөтенләйгә кайттым. Әллә, әллә Ходаем син яралымы? Әйе, әнкәй. Эй, улым, белмим инде болай ничек яшәрбез. Үземнең дә рәтем юк. Эй, улым. Бер рәтләп эшләгән юк, ашаган юк, улым. Балам, ә мин бит сине көн саен төштә күрдем. Ә син мин нәрсәгә юрарга да белмәдем, улым. Син кайтасың да кире китәсең. Кайтасың да кире китәсең, балам. Әнкәй, хәзер инде бөтенләйгә кайттым. Бөтенләйгә. Бөтенләйгә кайттым. Ышанасыңмы мин? Улым. Ух, синме соң бу, балам? Мин, әнкәй, мин. Мин. Ах, улым. Матур яшәячәкмен. Ә бу сәгатьтән үлемгә дучар кешеләрне нигә ашатып торырга? Исеңдәме, әткәңнең әйткәннәре? Чибәркәйне иртән суябыз, кичтән печән салып торма, дигән. Малкай, мөлдерәп синең күзләреңә карап тора. Хәтерлисеңме? Ә хәзер авылыңа кара. Урман. Киң басулар, ак-кара туфраклы җир. Иген котырып уңарлык. Әлбәттә, үстерәбез. Ә авылларда ачлык. Кирәкме сиңа шундый тормыш? Яшәячәкмен. Авыл сынауларга түзеп яшәячәкмен. Зинһар өчен. Кайтар мине, зинһар өчен. Мине көтәләр. Мине көтәләр. Картата таштан икән. Әллә барып кайтасыңмы? Кая, әнкәй? Конторга. Башлык тагын калмады бит ул. Сугыштан кайтканнарга болай арык он бирәләр икән. Кем утыра инде? Кем дип шул? Мәхмүт инде. Үзем әйтеп караган идем диген. Нәрсә ди? Нәрсә дисең? Теге вакытта улым үлде дигәч, өч кило он язып бирдек. Ди, онытмаган. Онытыр. Теге вакытта колхозга килгән, атам колхозга килгәндәге биргән Румияне колынын озаткан ди. Агасы райкомда ди. Әмма үлгән саен бер атам искә төшә. Ялгышмасам, Пашагыз теге Румиянеке шикелле. Үзе кайчан кайтты соң? Әй, кайтты инде шунда яраланып. Кулын бәйләгән булып кызлар бастырып йөрде. Борын белән алган. Кып-кызыл үзе. Кавын шикелле ялтырап тора. Пешкән соң кавын сыман ялтырап тора. Өйләнәм дип йөри генә. Өч баласын калдырып аерып җибәргән дә яшь бикәгә өйләнәм ди. Кемгә өйләнәм ди? Белмим, улым, белмим. Ансын бер дә белмим. Барып кайтасыңмы соң, улым? Бармыйм, әнкәй, үгетләмә. Барган бул. Фронт хәлләрен сораштырган бул. Әй, бай ярата бит инде үзен белгәннәрен. Сугышны күрәсе килсә, барып күрсен. Мине күрәсем дә, ишетәсем дә. Искә төшерәсем дә килми. Әй, улым, балакаем, баш хәлен белми дигәндәй. Әллә соң, әй, белмим инде, улым, әллә күбәләк өйрәнәсеңме? Әнкәй, миңа берәү дә кирәкми. Соң миңа кем барсын? Алай димә, улым, алай димә. Авыл тулы яшь кызлар, хәзер җегетләр җитешми. Әнә Әгъләмне кара. Үзе сугыштан кайтты. Юк, сөйләшми дә, колагы да ишетми. Менә дигән кызга өйләнде, өч бала үстереп яталар. Хәзер тагы килен Мин хәзер Мәхмүт тол комагы колхоз исәбенә агай-энесен ашатып ятсын өчен кан койган булып чыгаммы? Мин хәзер барып ашарга сорарга тиешмен. Алар үзләренең инде яшәделәр. Әй, балам, бу кадәр таш азак икәнсең, ә? Алар бит үзләре бик әйбәтләр, Әйдә, атасы, әйдә, әй, Аллам, хайран да калдык инде, әйдә. Төн уртасында. Исәнмесез, керергә мөмкинме? Исәнме, Миңнәхмәт ага. Әйдәгез, үтегез, утырыгыз. Көн саен җыенабыз, һич кенә дә вакыт таба алмыйбыз. Әйдә, атасы. Эштә күп вакыт та җитми, әнисе. Эштә, әйе. Әле генә ашап килгән идек, әйе. Чәйләр куеп ашаттылар. Әле генә ашадык, әйе. Урамда сөйли торган сүз түгел. Әйе. Кеше назар күреп, ишетеп калмасын, ди. Әйдә, әйтеп салдырдык без бала-чага түгел. Әй, әй, шулай шул, атасы, әйе. Безнеке Миннәхмәтне әйтәм, әй, Ильясның атасы белән бик дус булды. Әйдә әле, мин әйтәм, барыйк, хәлләрен белик, сөйләшеп утырыйк, дим. Әйе, атасы, әйе, әйе. Менә, менә сезгә күчтәнәч. Әйе, әйе, әйе. Менә, улым, Әйе. сиңа өч йомырка, бер икмәк. Әйе. Дустың улына жәл түгел. Әйе. Бигрәк начар яшисез икән. Ярдәм булсын. Ой, ай, Төн уртасында яхшы хәбәр белән килми. Бу ярдәм өчен мин нәрсә эшләргә тиеш инде? Син нәкъ атасына охшаган, нәкъ атасына охшаган. Син сизеп тора бит, ә. Әй, безгә күп кирәк түгел инде, Ильяс улым. Үзең беләсең, әй. Әйтегез инде турысын. Әйе, шул атасы. Әйдә, әйт үзең, ә, ә. Ә нигә мин? Ә нигә син түгел? Ильяс улым, син һаман Нурияне көтәсең икән. Шуны әйтергә килдем, улым. Үз тиңеңне эзлә. Әйе, әйе, улым, Ильяс, нихәл итәсең инде? Нуриядән баш тартырга туры килер инде. Әйе, әйе. Нәрсә миңа карап торасың? Мин бер сүз дә әйтмим. Улым үзе хәл итә. Ә күчтәнәчне кире алыгыз. Мин улымның мәхәббәте белән сәүдә итәргә җыенмыйм. Икмәкне дә кире алыгыз. Барыгыз бар, бар. Ярар, улым. Соңыннан үкенерлек булмасын. Вә киттек каршы. Бар, бар. Алла, ой, Алла. Борчылма, әнкәй. Илдә тургай күрмәсен. Улым, нык бул, балам, син ир кеше. Нык бул. Бөтен көч сугышка китте. Син безнең хөкүмәткә алай тел тидермә. Менә безнең иптәш Сталиныбыз безгә гел булышып тора. Ничава, акларны да җиңдек. Бу ачлыкны да җиңәрбез. Шулай бит, Әгъләм? Әйе, әйе. Халык ач, ялангач. Мин сугышта Германиягә барып җиттем. Без анда немецләрне кыйраттык кына. Ләкин мин анда ач немец, хәерче немецны күрмәдем. Юк. Дустым, без аларны ничек җиңдек икән? Шуны аңламыйм. Юк, дустым, син болай димә әле. Син болай сөйләп йөрмә. Синең фронтовик, инвалид дип тормаслар. Мондый сүзләрне оныт. Улым, ярамас, ярамас сөйләшмә, улым. Куркытмагыз. Мин куркудан үткән инде. Юк, эш куркуда түгел. Эш бит гаделлектә. Менә без коммунизм төзеп, яхшы яши башларбыз әле. Алай димә син, дустым. Безнең халык дәүләт үз халкын да туйдыра алмый, киендерә алмый. Мин шушы бөлгенлеккә төшергән дәүләтне мактарга тиешме? Не выйдет, не дождете! Юк, юк, алай димә син. Тәлгать. Юк, дустым, без коммунизм төзеп, бай, якты киләчәктә яшәрбез. Алай димә. Мондый сүзләрне сөйләмә син. Безнең дәүләт турында. Алып китәрләр бит, алып китәрләр. Алып китсеннәр! Ерагып китә алмаслар бар аяк белән. Килеп алсыннар! Мондый сүзләрне, дустым, сиңа онытырга кирәк. Син бу сүзләрне башка беркайда да сөйләмә. Монда сөйләгән монда гына калсын. Ишетмәсеннәр. Нинди шау-шу бар анда, кем өйләнә? Эй, кем кем ди? Әнә, Мәхмүт котыра. Ел саен түшәк алмаштыра. Менә, яңа хатын алып кайта. Менә, кемнәргә хөррият хәзер. Кемгә өйләнә? Кемгә булсын? Дәшмәгез, улым, борчылма. Дәшмәгез, дәшмәгез. Улым. Нуриягә өйләнәме? Улым. Нурияме? Улым. Нурия! Улым, балам, син сабыр ит. Нык бул, балам. Сабыр ит. Я, балам, хәлемдә юк. Улым, син миңа яшәргә кирәк. Алга таба яшәргә кирәк, балам. Әнкәй. Бар да яхшы булыр. Ни сөйлисең син, әнкәй? Миңа хәлем килмешә. Үземне беләм, улым. Минем бик яшисем килгән иде дә. Минем белән уйнап китәргә вакыт. Улым, минем синең балаларыңны, оныкларыңны сөясем, яратасым килгән иде дә бит. Булмый, улым. Гафу ит, балам. Хуш. Хуш, балам. Әнкәй! Хуш, бәхил бул. Әнкәй, мине калдырма, әнкәй! Әнкәй! Зинһар өчен, әнкәй! Зинһар өчен сорыйм. Үтенеп сорыйм. Әнкәемне, әнкәемне тере калдыр. Әнкәемне тере калдыр. Мин аңа кадер-хөрмәт күрсәтергә тиеш. Минем аңа бурычымны үтәргә тиеш. Зинһар өчен, тере калдыр, үтенеп сорыйм. Әнкәң алдында бурычың күп. Ләкин аны кайтара алмассың. Әниеңнең тәкъдире шул. Ни өчен? Ни өчен мин үләргә тиеш? Әллә мин өйләнмимме? Өйләнәчәксең. Анысы синең эш. Минем хатын-кызны кулымда тотып караганым юк. Нурия миңа кулын да тоттырмый иде. Ә син каян беләсең? Син кем шул хәтле? Мин барысын да беләм. Кемгә өйләнәсеңне беләсең киләме? Үкенмәссеңме? Хәер, белик, күрик. Йә ярый, Тик соңыннан миңа үпкәлисе булма. Үзең сорадың. Мин сиңа күрсәтәм генә. Тәрәзә генә ут яна. Кая әле, мин әйтәм, солдатның хәлен белим. Әниең үлгәч, кыендыр инде. Сине кем чакырды монда? Исерек бар! Эчсә, синекен эчмәдем, үземнекен. Мине кем чакырсын, үзем килдем. Ишегең ачык, килдем дә кердем. Ай-һай, ничек усал! Әнисенә ошаган дигәннәр иде. Чыгыш моннан. Мин сине көтмәгән идем. Кычкырмый тор. Бигрәк начар яшисең. Пычрак, чебен, савыт-сабаңны кем юа? Өйләнер идең, әрәм буласың бит. Кемгә? Әллә сиңамы? Ә нигә? Мин кемнән ким? Мине хатын-кыз түгел дип уйлыйсыңмы әллә? Мин башкалардан һич тә ким түгел. Кара, кара, оялма. Оялма, кара. Хатын-кызны тотып караганың бармы? Кит моннан, ычкын күз алдымнан! Ярый, китәм. Менә өемне генә җыештырам да, казанымны гына юам да китәм. Кирәк булган иде. Ильяс, Ильяскай, син бит минем хәлемне белмисең. Ел саен ялгыз булгач, урман кисәргә җибәрәләр. Мәхмүт мине җибәрми. Нуриясен җибәрмәсен. Минем яклаучым юк. Ул урман баракларында күпме бет симертергә була инде. Үләм мин анда. Инвалидның хатынын җибәрмәсләр иде. Мин сиңа яхшы хатын булырмын. Сине карармын. Ычкын моннан! Тукма. Үтер. Мин барыбер шушында калам. Ул бит хатын-кыз. Эшемне ташлыйм. Сиңа үзең шикелле матур малайлар табып бирәчәкмен. Мин синең балаларыңа әни булырга телим. Хәдия. Ильяс, Ильяс, син үкенмәячәксең. Мин сине озак көттем, Хәдия. Ильяс, беләсең, мин туй ясарга телим. Туй, туй! Кит моннан. Булмаганда нинди туй? Бик матур туй булачак. Туй. Әле безгә ачы. Нигә бу тормыш ачы? Ачы. Бик ачы. Сал. Сал. Тутырып сал. Салам, Ильяскай. Тутырып сал. Салам. Әйдә. Салам. Чукынып кит шунда. Сүгенмә, солдат. Сиңа килешми. Мин фәрештә дәрәҗәсендә бит әле. Фәрештә. Фәрештә дәрәҗәсендә. Синнән нинди фәрештә чыксын? Син бит халыкның җаннарын тентерәтеп йөрисең. Мине корбан итәргә җыенасың. Сине жәлләгәнгә күрә генә синең интекми үлүеңне телим. Газраил, кит моннан. Колагыбыз алынды. Минем яшисем килә. Озак һәм матур итеп яшисем килә. Хәзер мине санитарлар килеп табачак. Мине госпитальгә алып китәчәкләр. Мин үлмәячәкмен, ишетәсеңме? Мин үлмәячәкмен. Һаман аңламыйсың. Син инвалид. Син берәүгә дә кирәк түгелсең. Мин, мин хатыныма кирәк. Оныттыңмыни? Хәдия бар бит. Хәдия. Сиңа әйтергә куркып тик йөрим. Нәрсәне? Әллә үзем дә ышанып бетмим. Йә әйт инде. Нигә аптыратасың? Безнең балабыз булачак. Чынлапмы? Менә, менә көтмәгәндә шатлык. Нигә миннән яшереп йөрисең? Бу бит дуслар белән рәхәтләнеп юар шатлык, сөекле. Юмыйбыз. Миңа ярамый. Димәк, димәк, миңа да ярамый. Ләкин бер шартым бар. Нинди? Малай булсын. Мин малай булуын телим. Сөеклем, малай булуын телим. Ишетәсеңме? Азраил! Минем балам булачак! Минем балам булачак! Ильяс, саумы? Хәлләр ничек? Сәлам. Сиңа нәрсә кирәк? Миңа? Миңа бер нәрсә кирәкми. Менә сиңа кирәк. Күктай урак өсте. Кеше җитми. Бер кешене кырыкка бүләр вакыт. Ә син өйдә утырасың. Нигә эшкә чыкмыйсың? Миннән нинди эшче чыксын? Мин бит сугыш инвалиды. Син сугыш инвалиды. Ә мин нәрсә? Мин инвалид түгелмен. Көне-төн эштә. Менә кулымнан пуля тишеп чыкты. Ә Хәйрүш бер кулсыз кайтты. Гомерлек печән чаба. Ә Тимербай кордаш бер аягы юк. Кайда кушсаң, шунда эшкә йөри. Ә Әгъләм? Әгъләм фермада каравылда тора. Ул да инвалид. Әйткәндәй, син бит бик кызык яралгансың. Сул кулга нәрсә? Юеш чүпрәк бәйләдеңме? Әллә кочелак ашаттыңмы? Телеңне тый, телеңне тый, югыйсә, телеңне тый. Дәвалан. Куркытма. Без куркын үткән инде. Без синең сымакларны ата торган идек. Жуков. Герой, полководец, а? Кайда сыттың? Хәзер турыда чыкмый. Сине солдат изешәкбез. Да фронт түгел, да ошатмыйлар. Хәзер үзең белсә башлыйсың. Кем эшкә чыкмый, шуңа иген, утын, бакчасын сөрмәскә, малын көтүгә кушмаска, электр чыгын өзәргә. Аңладыңмы? Сугыш бетте дисеңме? Бетте. Чынлап та Сугыш аңа кирәк. сугыш күрмәгән кешегә охшап торасың шул. Безнең шикелле 18 яшьлек малайлар сыман автомат, пулеметтан каршысына чабып, бу тормышта рәхәт тормыш күрмә, ләззәт кичермә. Синең өчен сугыш беркайчан да тәмамланмаячак. Ычкын чыгып монда, адәм актыгы! Но, герой. Чамала. Чамала күрсәтәм әле сиңа. Ә, алайса, әнә, хатының эшкә чыксын. Хәзер. Ә син Мин беркая да чыгармын. Ильяс, Кара. Бармый гына карасын. Хәзер менә эшкә чыкмаса, утыңны кистерәм. Әйттем, все. Ильяс, нихәл итик? Утны сән, утны, ул Хәдия. эш нәрсә туктый белми. Әйттем бетте, беркая да бармыйсың. Кадер, мин ипләп кенә, җайлап кына. Сиңа ярамый, аңлыйсыңмы, ярамый! Ильяс, мин ипләп кенә, җайлап кына, азаплап кына! Хәдия! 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 Нишләдең, Хәдия? Нихәлдә, Ильясов? Мине опять эштән кудылар бит әле. Урамга чыгып кергән. Ә, булса. Нәрсә дисең? Мине опять эштән кудылар. Сине бит инде теге вакытта ук куарга тиешләр иделәр. Әле һаман тоттылар. Нигә алай дисең? Нишләп мине куарга тиешләр? Соң, син бит дәүләткә файдадан башка күбрәк зыян салгансың. Менә Фәргыя карчыкка пенсия юллагансың. Дүрт баласы сугышта үлеп кайтты. Бу карчык ачтан үләргә тиеш иде. Дәүләт байга пенсиясен арттыргансың. Ул гомере буе алтын җыйды. Артель таралгач, бөтен кәгазе югалды. Аңа да булышкансың. Син дәүләткә күбрәк зыян салгансың, дустым. Андыйлар кемгә кирәк? Әйткәндәй, үзеңә пенсия юлладың соң? Юк шул. Нәрсә диләр? Эй! Нәрсә диләр, нәрсә диләр? Госпитальдә яраланып кайткан идем, шул госпитальнең адресы кайда диләр. Кайсы шәһәрдә, нинди урамда, ничәнче катта, бинаның төсе нинди диләр. Моны язарга куштылар. Яздыңмы соң? Яздым, пычагы. Каян хәтерлим инде мин? Башта бер госпитальдә яттым. Шуннан? Шуннан, шуннан. Шуннан, әллә тагын пешерделәр, әллә тагын фронтка китте. Хәтерләмим, дустым. Үзең беләсең бит. Контузиядән соң баш икегә, өчкә ярыла. Бер нәрсә дә хәтерләмим. Әй, нәрсә инде ул? Менә миңа биш бала бүләк иткән үземнең бичәмнең дә исемен кайвакытта хәтерләмим. Нәрсәгә миңа ул язулар? Менә минем рентген язуым бар. Мина шартлап, аның кыйпылчыклары күкрәгемдә медаль булып эленеп торалар. Аларны бит мин ашап йотмаган. Ашап йоткан булса, аш казанында булып, алар азактан коелырлар иде. Ә болар минем һаман күкрәгемдә эленеп торалар. Ә пенсия юк. Булмаячак та. Нигә түрәләрне хурлап жалу язасың? Башка эшең юкмыни? Эй, жалу язасың ди. Мин гаделлекне яратам. Безнең Ленин бабабыз гадел һәм намус булырга өйрәтте. Якташларга сәлам! Ну, Ильяс, яхшы хатын эләктердең син. Үзе акыллы, юмарт, үзе чибәр, үзе көчле. Ну, молодец инде син. Чынлапмы? Чынлап. Син эләктермәгән булсаң, үзем эләктергән булыр идем әле. Кара әле, Хәдия. Корбан агачта йөрмәбез инде. Менә Ильясны вариссыз калдырмадык. Ике-өч малай алып кайтып, и, алып кайтыгыз да, өегезгә ямь керер әзрәк. Мин сызлаган ярасына төрттем. Нәрсә? Бала табарга яратмыйм әллә? Алып кайтасы килмиме әллә? Бик тели. Булмый шул. Йөрмәгән әби-чәби калмады, врач. Авыр күтәргәнсең. Эшең төшкән диләр. Беркөнне утын кисте. Менә моның хәтле бүрәнәне зырлатып әйләндерә генә. Күз иярми. Юк, бүрәнә тәгәрәтү хатын-кыз эше түгел ул. Шулай. Син һаман укыйсың икән. Әйе, Ленин томнарын бик укып чыктым, ләкин таба алмыйм. Нәрсә эзлисең? Нәрсә эзлисең, нәрсә эзлисең дисең. Безне алдаганнар бит. Икенче юлдан алып киткәннәр. Бездә коммунизм булмаячак. Син нәрсә сөйлисең? Безне кемнәр алдаган? Алдаганнар, өстәгеләр. Безгә коммунизм не грозит. Булмаячак ул бездә коммунизм. Менә син теге юлы сөйләгән идең. Немецлар коммунизмда яши дип. Мин ышанмаган идем. Син буталасыңдыр дип уйладым. Юк, дөрес булган икән. Бездә коммунизм булмаячак. Белмим. Коммунизммы, социализммы? Аңламадым. Ләкин алар анда барысы да рәхәт яшиләр инде. Тормышлары бай, рәхәт. Ни өчен без фәкыйрь? Ник, ничек, ни өчен без фәкыйрь? Чыннан да, ни өчен без фәкыйрь? Менә, бер көнне кибеткә бардым. Миңа кызым да иярде. Әти, конфет ал әле, ди. Кибеткә кердек, анда киштәләрдә аракы да консервы, аракы да консервы, конфет юк. Шушымы инде безнең җиңүебез? Шушымы инде безнең яхшы, яхшы тормышыбыз? Әнә, Әгъләмнең балаларының киярләр генә ыштаннары юк. Шулаймы, Әгъләм? Шушымы безнең җиңү? Болай яшәргә ярамый. Бездә күтәрелерләр ул. Күтәрелерләр. Ә ничек күтәреләсе соң? Өйрән. Көнне гәҗит укыдым. Чит илләрдә шулай итәләр икән. Әгәр дә власть халыкка каршы барса, бәрәләр дә төшерәләр. Әйдә, өйрәт. Без дә шулай эшлик. Каян башлыйк? Каян башлыйк, каян башлыйк? Каян башларга кирәк? Әйдә, беләсеңме? Әнә, Мәхмүтне бәреп төшерик мөдирлектә. Барыбер колхозныкын талап ята. Соң әйдә. Әйдәгез. Тагын кемнәрне чакырабыз? Әйдә, Әгъләм, кил монда. Тагын кемнәрне чакырабыз? Кемнәрне дип? Әйдә, авылдан башлыйк. Әйдә. Без башласак, халык та безгә иярер. Без бит яхшы эш башлыйбыз. Егетләр, артка чигенмәскә, бары тик алга, сөйләштекме? Әйдәк, сөйләштек. Әйдә, менә, кил монда, кил. Ант итик. Ант итик. Менә әйдә. Ант. Әйдә, егетләр, ант итәбез. Күрешәбез. Сезне туктату минем эш түгел. Син һаман үзеңчә яшәргә омтыласың. Шуны бел, бу эшләрең җилгә каршы бару гына. Азак үкенергә туры килмәгәе. Үкенүдән үттек без. Күпме куркып яшәргә була? Сине туктату минем эш түгел. Ярый, үзеңчә яшә. Тик шуны бел, сине алда авыр сынаулар көтәчәк. Мин сиңа түземлек, дошманнарыңа миһербанлык телим. Ха! Елы килешләктеңме? А, да. Син кирәк сиңа монда, бар чыга башка. Кем чакырды сине? Беркемне чакырмады, үзебез килдек. Сиңа шикаять бар. Кемнән? Шикаять сиңа вакыт җитте. Җыен, халык дошманы. Мин нинди дошман булыйм? Безгә бар да билгеле. Бар да билгеле. Син бер төркем иптәшләрең белән халыкны баш күтәрәйм өндәгәнсең. Безнең бөек дәүләткә тап баса, гаеп ташлагансың. Әле, алып бирегез әле дустым монда. Җибәрегез генә, җибәрегез генә. Ильяс дус, гафу ит. Син? Юк, мин түгел. Алар барсын да белә. Кем? Менә ул, ул барсын да язып барган. Булмас. Соң, ул бит ишетми, сөйләшми. Алдаган. Ул барсын да белә. Ой, балаларым, балаларым кала. Ышанмыйм. Бу төштер, Әгъләм. Төш түгел, мин барысын да сөйләп бирәм. Димәк, син, димәк, син безне саттың! Миңа балаларымны ашатырга, балаларымны киендерергә кирәк! Сезне сындырырга тырышачаклар. Сез сынмассыз, ләкин бөгеләчәксез. Тәлгатне юләрләр йортына алып китәчәкләр. Син бер елдан амнистиядән кайтачаксың. Ә син кайтканчы Хәдия үләчәк. Юк, зинһар өчен, булмас. Әгъләмгә зур итеп фатир. Начарлык эшләгәнем булмады. Йә ярый алайса. Мин сиңа тәкъдим генә ясадым. Соңыннан үкенергә туры килмәсен. Кара, син барасың. Әйе, ул син. Агач таягыңны асфальт юлга бәреп-бәреп аласың. Автобус тукталышына юнәләсең. Әлбәттә, сиңа билет алып тору кирәк. Син бушка да йөри аласың. Ләкин автобуста кеше күп. Билетлар сатып бетелгән. Син мөлдерәп яшьләрнең күзләренә карыйсың. Ә алар, алар читкә караган. Үзара көлешәләр, сөйләшәләр, музыка тыңлыйлар. Алар сине күрмәмеш. Көтмә. Алар сиңа урын бирмәячәк. Ә син, син, солдат, шул балалар тук яшәсен өчен, матур тормышта яшәсен өчен кан койдың. Сиңа кирәкме шундый тормыш? Дөньясы әйләнеп киткән кырлар, ә? Кабахәтләр. Гражданин, нигә кычкырасыз? Нәрсә? Нәрсә кирәк сиңа? Матьякаңны җеппешмә, Нәрсә? Нигә кычкырасыз? Җитмәсәң исерек. Әйдәгез минем белән. Беркая да бармыйм. Миңа вокзалга кирәк. Ярар, әйдә, күрерсең, әйдә, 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 әйдә. Кая барасың син мине, ә? Нәрсә булды? Нәрсә булсын? Исерек урам тутырып сүгенеп килә. Документларың бармы? Нәрсә? Документларыгызны күрсәтегез. Менә. Минем документ. Сугыштан биреп кайтардылар. Елга икене туздыра. Кая килдегез? Миңлебайдан. Әйдә, кайдадыр күрмәсен була. Нигә килдегез? Миңлебайдан. Шушыны Миңлебайда гына эшләп булмый идеме соң? Ә? Мунчага кер. Нәрсә? Миңлебайда мунча юкмы әллә? Аннары кафе. 100 грамм. Дога көткәннәрне ярлата күр. Күпме газаплар, кимсетүләр аша сиңа килеп, кабул итеп ал мине, Ходаем. Укы. Белгән догаларыңны укы. Инде актерлар белән таныштырып китәсем килә. Әбир әлендә Зөлфирә.